Бер гасыр элек Төмән өлкәсе Түбән Тавда районында урнашкан Кыткүл авылы халкы большевиклардан саклап калу максатыннан күрше соладан мәчетне күчереп куярга дигән фикергә килә. Әмма гражданнар сугышы башлану сәбәпле яңа урында гыйбадәтханәне төзеп бетерергә өлгермиләр. 100 елдан соң Кыткүл халкы бу урында яңа гыйбадәтханә салып чыкты. Әлеге тарихи вакыйга турында тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Бунда татар орнаменты да кергән, матур материаллардан эшләнгән, истәлеккә калыр өчен. Без аны сайладык, монда элек борынгы 2 этажлы мәчет урынында хәзер шундый матур, ана шундый мәчетне салып куйдык. Кыткүл авылында гыйбадәт йорты берничә ай эчендә төзелә. 100 ел элек Татарстан җирләреннән күчеп килүчеләр Кыткүл авылында нигезләнәләр һәм мәчет төзи башлыйлар. Киңәш уй таркау булмый диеп, борынгылар юкка әйтмәгән. Ати бабайларның ниятләрен насип булды менә безгә үтәргә. Авыл уртасында яңа мәчет безнең күңелләрне җылытты. Күккә күтәрелгән манарасы безнең өметләрне яңартты. Бу яшь буын башлангычы. Берничә гаилә авылдашларын һәм якташларын берләштереп мәчет төзи башлый. Аларның араларында Гайша Гасина гаиләсе дә бар. Яшь архитектор Җәмилә Хөснетдинова Кыткүл авылы өчен уникаль проект эшли. Мәчетне күтәрер өчен Бәрәкәт хәйрия фонды аша авыл халкы, якташлар акча җыя. Һәр кеше үз өлешен кертергә тырышты. Мәсәлән, Кыткүл авылында туган Реваль Каримов бабаларының теләкләрен үтәр өчен тәүлек буе мәчет төзелешендә. Мин монда туган, монда туып үскән, монда укыган, мәктәпне киндерләп бетергән. Аннан инде тауда эшлим. Эшлим пока молокода. Как бүгенге көндә. Үткән гасыр башында Кыткүл авылына Ринат Насировның бабасы нигез сала. Авыл сукландыра, урамнары киң, янгынга каршы эшләнгән тыкрыклар, берничә йорт аша куюлар, барысы да бәхетле киләчәк өчен уйланылган. Менә монда тормышка карап карагыз, нинди матур обналичиклар, яхшы материалдан эшләнгән, балаларыбыз, оныкларыбыз мондагы гыруф-гадәтләрне, тәртипләрне саклап калырга бүтән эшләрен күрсәтерләр. Ислам дине, ата-бабаларыбыз хәтере, мирасы мәчет булып авыл үзәгендә калыкты. Ул зур түгел, авылда зур мәчеткә ихтыяҗ да юк. 30дан артык кеше гомер итә монда. Ял көннәре җиткәч авылга балалар кайта. Кем белә, бәлки киләчәктә нәкъ менә алар гыйбадәт йортында никахлар уздырыр, балаларына исем куштырырлар, ислам дине кануннарын тотып гомер итәрләр. Миләүшә Фатхетдинова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.